Күрәсез, эфирда татарлар тапшыруы. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә Лена Тябина. Әтияне минем белән горурлана икән, минем балаларым минем белән горурлана икән. Бу менә инде урысча әйтсәк, жизнь удалась, татарча әйтсәк, Аллага шөкер. Казакъстанның Кызылорда шәһәре татар иҗтимагый мәдәни үзәгенә 30 ел. Бүген татар үзәге туды. Бүген татар үзәге туган көне. Ульяновскида үрнәк татар гаиләсе өлкә конкурсы узды. Юбилейларына килеп җиткән гаиләләр бик күп алар бездә. Алтын туйларымы, зөбәрҗәт туйларымы, бриллиант туйларымы, алар берсенең күзләренә әле дә ихтирам белән булалар. Казанда Һөнәр бөтен Россия яшь режиссура фестивале башланды. Яшьләр бер телдә сөйләшәләр үсмерләр белән һәм үсмер аны сизеп, аның ышану хисе уяна. Театрга спектакльдер. Әтисе аның төзүче булуын тели. Якын бер туганы, син каннан курыкмыйсың бит, әйдә хирургка укы дип үгетли. Олы абыйсы математикага тарткан, ә үзе криминалист булырга хыялланган. Тик укытучылар нәселеннән булган Лена Тябина мөгаллимлек эшен сайлый. Хәзер ул Габдулла Тукай әдәби музееның әйдәп баручы фәнни хезмәткәре. Һәм моңа ул бар җанын тәнен биреп эшли. Шәхесләр сәхифәсендә Лена Иван кызы Тябина. Әни Мамадышта педучилище битергән. Әни 10 классны Котлыбүкәштә битергән. Менә алар улакта Кызыл Йолдыз районы булган инде ул. Биектау дигән авылга эшкә килгәннәр. Бер мәктәптә эшләгән Иван белән Пинетта шулай якын аралашып китәләр дә өйләнешергә ниятлиләр. Бу вакытта алар Лена апаның булачак иренең Хәдичә әбисе йортында торган булалар. Аларга килеп йөри торган булган минем Нурсабах әбием, бу минем әнинең әнисе Нурсабах әби ул гомер буе намаз укыган. Һәм менә шундый очраклы булмаган хәлләр Лена ханымны гел озатып килә. Әнисе инде хайран авырлы булган чакта әтисен эш буенча Мамадыш районында урнашкан Владимир авылына җибәрәләр. Лена Тябинаның кендек каны да шунда тама. Владимир керәшенә дип көләләр миннән. Владимирдан аннары 3 ел торганнан соң Күки дигән авылга күчергәннәр, әти янда мәктәпләр салып калдырган. Шуннан Күгәрсен дигән авылга күчеп күчтек инде без. Һәм Күгәрсеннән менә шунда кайыпка. Керәшен авылында туса да ул үзен мөселман дип саный. Ире Әмин белән никах вакытында да үзенә Әминә исемен куштыра. Дин дигәннән Керәшен татары ул бит инде милләттә түгел, Керәшен татары инде ул Динен алыштырган татар. Менә мин беренче тапкыр телевизордан ишеттем азанны. 60-нчы елларда баян булсын инде авылда азан. Мин үземчә уйлап җирдирим. Балагына бит әле 10-12 яшь. Менә шулай азан әйтә торган авылда торсаң иде. Менә мин монда кайбер вакытта уянып китәм азанга, кайбер вакытта эшемне туктап азанны тыңлыйм. Менә бу авылда хәзер мәчет бар. Янәдән балачакка кайтыйк әле. Лена ханымның һөнәр сайлау мизгеленә. Иң беренче мин үземне укытучы итеп хис иттем. Әле мин укырга кергәнче нәрсә булгандыр? 1нче класста укганда микән инде бу. Сеңлем тугач. Улакта декрет ялы 2 генә ай бит инде. Сеңлем тугач әнием баланы имезергә мәктәпкә алып киләләр иде. Баланы имезгәндә мине бастырып куядыр класс каршына. Класста күчермәсеннәр, класста тәртипсезләнмәсеннәр дип. Менә мин класста анда инде олы малайлар, олы кызлар, менә мин әни математика укытучысы, мин шунда басып торадым. Менә бу минем беренче укытучы буларак балалар каршына, класс каршына чыгуым. 6-7 яшь инде менә бу. Аннан соң пионер вожатый, педагогик белем бирүче югары уку йорты, Казанга күчеп киткәч балалар бакчасында тәрбияче була. Аннан соң 52-нче мәктәптә укытучы булып күпмедер вакыт эшли дә, 40-нчы мәктәптә укытучы һәм татар теле буенча мөдир булып хезмәт итә. 2 кыз тәрбияләп үстерә, ире Әмин дә мәгариф системасында эшләгән. Ул үзе беренче профессиясе буенча штурман, армиягә кадәр үк Астраханда, анда шундый елга техникумы бар, шуны бетергән. Аннары аларны 1 ел моряк буларак шулай службасы булган инде. Һәм аннан йөрдем дә мин бит әле югары белем алырга да кирәк дип, ничектер кайтканда университетка, татар теле факультетына ул экзамен бергән. Бетереп чыккач инде бик шуның белән горурланадыр ия.
Шына бик яратып укытты балаларын, стартлы укытты инде. Аннары үзебезнең кызларга да үзем укытам, үзем өйрәтәм. Менә ике кызым да, Аллага шөкер, татар телен бик әйбәт беләләр, әдәбиятны укыйлар. Мәктәптә эшләгән дәврдә Лена апа һәр даим белем учагындагы музейлар белән дә шөгыльләнә. Беренче сыйныфта укыган вакытта танышкан Милли музейга ул хәзер һәр даим эш буенча йөри башлый һәм аңа музей фәнни сәркатибеннән тәкъдим ясала. Мөмкинлек бар, әгәр дә теләсәң, 3 еллык икенче белем алырга мөмкин диде. Менә мин шулай итеп 50 яшым тулар-тулмас шушы 3 еллык тагын икенче белем музейы буларак белем алырга булдым. Укып бетерә, ләкин мәктәптә эшләвен дәвам итә. Күпмедер вакыттан соң лаеклы ялга чыга да, бүтән мәгариф системасында эшли алмавын аңлый. Әти-әнисе янына авылга кайта. Аны белгән кешеләр Лена ханымны музейга килергә үгетлиләр һәм ул вакытта Милли музейны җитәкләгән Гөлчәчәк Нәҗипова янына чакырталар. Аның белән сөйләшеп утырабыз һәм мин сезне хәзер бер кеше белән таныштырам ди. Татар теле аның бер шундый секциясе бар инде безнең татар әдәбияты буенча, татар тарихы буенча. Бу секцияны ул вакытта Вакыйф Нуруллин җитәкли. Лена ханымны ул бик рәхәтләнеп үзенә эшкә ала. Күп тә үтми, Милли музей системасында үзгәртеп корулар башлана да, Лена апага Тукай музеена барырга киңәш итәләр. Ул вакытта директор Рамис Әймәт була. Шулай итеп мин инде 15 елдан артык Тукай музеенда эшлим. Тукай музеена да юл былай гына килмәгәндер дип уйлыйм. Лена ханымның ике яктан да туганнары Тукайны бик яхшы белгәннәр, укыганнар, аның әдәбиятын һәр даим пропагандалаганнар. Тукай ул безнең каныбызга сиңгән ди Лена ханым. Балаларын гына түгел, оныкларын да милли рухта тәрбияләргә тырыша. Син кем дигәндә, алар үзләрен татар диләр. Телгә килгәндә тел гаиләдән инде иң беренче, ләкин кияүләр татарча белмәгәч, татарча сөйләшү авыр. Ләкин алар нинди сүз белдем, нинди сүз өйрәндем, менә моны дип дәваним, хәерле иртә дәваним, тынычлык аларны итәләр миңа. Бусы да миңа үземә теге йөрәгемә май булып ята инде. Тагын бер йөрәгенә май булып ятучы, күп кенә сорауларга җавап бирүче, бик кадерле әйберсе, әнисенең көндәлеге дә саклана Лена апада. Аңа ул бик еш мөрәҗәгать итә, чөнки монда нәсел тарихы һәм кешеләренә багышланган бихисап кулъязма саклана. Иң кадерле бите әнисенең соңгы язып калдырган сүзләре. Мин синең белән горурланам, кызым, дип язган ул. Бу инде иң соңгы язмаларының берсе. Син безнең нәселнең, менә укытучылар буларак нәселнең дәвамы, син бөтен эшләреңне бик теләп, бирелеп шөгыльләнәсең дигән бабайыңның дәвамы дип язган. Менә бу көндәлек ул чынлап та әтияне безнең белән горурланганны күрсәтә миңа. Әтияне минем белән горурлана икән, минем балаларым минем белән горурлана икән. Бу менә инде урысча әйтсәк, жизнь удалась, татарча әйтсәк, Аллага шөкер. Мин, димәк, әтияниемнең теләген үтәгәнмен һәм балаларыма да нәрсәдә булса ниндидер орлык салып калдырганмын. Үз балалары өчен генә түгел, милләтебезнең һәрбер баласы өчен дә тырышып яши ул. Заманында үз хисабына татар балалары өчен җырлар китабы да чыгарган ул. Тукай музеенда эшләгән бихисап эшләре безгә генә түгел, алдагы буыннар өчен дә бик зур мирас һәм яңа шәхесләр тәрбияләү өчен зур нигез. Шәхесләрне дә бит шәхесләр үстерә. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар. Казакстан бәйсезлеге яшьтәше Кызылорда шәһәренең татар иҗтимагый мәдәни үзәге үзенең 30 еллыгын билгеләп үтте. Үзәкнең төп максаты этникара татулыкны ныгытуга, туган телне, гореф-гадәтләрне, тарихи хәтерне һәм татар этносы мәдәниятен торгызуга һәм саклауга юнәлдерелгән. Бәйрәм чарасына Казакстанның башка татар берләшмәләре вәкилләре дә җыелды. Тулырак киләсе сюжетта. 30 ел бу күп яки азмы, һәрбер берләшмә өчен бу бик зур чор дип уйлыйбыз. 1991 елның гыйнварында нигез салынган Кызылорда шәһәренең татар иҗтимагый мәдәни үзәге быел 30 еллыгын билгеләп үтә. Аның өчен 30 ел ул үз халкының мәдәниятен, тарихын һәм телен саклау буенча зур хезмәт еллары. Берләшмәнең беренче рәисе Әхмәдиева Нагыймә Абдул кызы булган. Моңа кадәр ул 26 ел мәктәптә җитәкче булып эшләгән. Бүген бәйрәм кысаларында Нагыймә Әхмәдиеваның
истәлекле медале белән олимпиадаларда җиңүчеләре, 112 номерлы мәктәбе укучылары һәм педагоглар бүләкләнде. Хөрмәтле дуслар, байрам белән сезне барыгызны. Казахстан халкы ассамблеясыннан сезгә иң яхшы теләкләребезне җиткерергә рөхсәт итегез. Тантаналы бәйрәмдә берләшмә активистлары өлкә хакимының, Бөтен дөнья татар конгрессының һәм Татарстан Республикасының Казахстан Республикасындагы тулы вәкаләтле вәкиллегенең медальләре, мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнделәр. Менә бүген шундый зур бәйрәм, 30 ел. Алга табада күп еллар буена шундый максат белән шушы үзәктә эшләрегезгә ясын. Кызылорда шәһәре татарларын зур юбилее белән котларга төбәк татар үзәкләре вәкилләре дә килгән. Сәламләү сүзе белән Казахстанның Иждипулат, Җаек, Актүбә шәһәрләре берләшмәләре җитәкчеләре чыгыш ясады. Бүген татар үзәге туды. Бүген татар үзәге туган көне. Бәйрәм кунакларына үзәкнең тууы, яшьлеге һәм үсүе турында театраль куелышлар бик ошады. Спектакльдә балалар, яшьләр һәм берләшмә активистлары катнашты. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, концерт программасы мәсәкүләм номерлар белән байтылган иде. Алар арасында татар һәм заманча биюләр, шулай ук Кызылорда шәһәренең татар үзәге ансамбленнән һәм бәйрәм кунакларыннан вокаль номерлары да бар иде. Тамашачылар өчен зур бүләк булып, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Эльмира Амированың чыгышы булды. Әйтергә кирәк, Кызылорда өлкәсендә 1000 ярымга гына якын татарлар яши. Шуңа да карамастан, алар татар халкының байлыгын саклап калырга һәм аны үсеп килүче буынга тапшырырга тырышалар. Киләчәктә дә аларга зур иҗади уңышлар телибез. Әдилә Тухбатова, Татарлар, Кызылорда шәһәре, Казахстан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Ульяновскида үрнәк татар гаиләсе өлкә конкурсы узды. Юбилейларына килеп җиткән гаиләләр бик күп алар бездә. Алтын туйларымы, Зөбәрҗәт туйларымы, бриллиант туйларымы, алар бер-берсенең күзләренә әле дә ихтирам белән багалар. Казанда Һөнәр бөтен Россия яшь режиссура фестивале башланды. Яшьләр бер телдә сөйләшәләр үсмерләр белән һәм үсмер аны сизеп, аның ышану хисе уяна. Театрга, спектакльгә. Монда шулай гадәткә кергән. Һәр ел азагында төбәкнең үрнәк татар гаиләләрен сайлыйлар. Әлеге бәйгедә 50, 55, 60 ел бергә гомер иткән, берничә баласы, зур хезмәт стажы булган һәм гаиләдә катнаш никах булмаган парларга өстенлек бирелә. Сүзебез Ульяновскида ел сайын узатырган үрнәк татар гаиләсе өлкә конкурсы хакында бара. Рамис Сафин хәбәр иткәнчә, быел бу бәйгедә өлкәнең шәһәр, авылларыннан 30дан артык гаилә катнашкан. Бу гадәти булмаган ярышның тарихы, аның барышы һәм бүләкләнүче гаиләләр хакында киләсе репортаж. Ульяновск өлкә хөкүмәте ел сайын төбәктәге иң үрнәк гаиләләрне алтын китапка кертә. Әлеге китап ел сайын 12 сентябрьдә гаилә көнендә шәһәрнең төп мәйданында губернатор катнашында халыкка тәкъдим ителә. Быелгы алтын китапка 153 гаилә кергән. Шуларның 40-ы татар гаиләсе. Әлбәттә, күп милләтле Сембер төбәгендә бу китапка берничә дистә татар гаиләсенең керүе очраклы түгел. Димәк, халкыбыз әби-бабаларыбыздан калган татар гаиләсенең тотрыклы нигезен, аның тәртипләрен саклап яши белә. Андый гаиләләр турында өлкәнең Өмет газетасында да һәр даим язмалар бирелеп бара. Быел инде ул безнең ел дәвамында барды, үрнәк гаиләләрне һәрберсен теркәп бардык. Менә иренмичә генә мин санадым, аны 36 гаилә теркәлгән безнең. Бүгенге гаилә бәйрәменә дә шуларның кайберләре чакырылган. Инза районыннан Асия һәм Каюм Абушаевлар 1962 елда никахлашалар. Каюм абый иләнү турында әнисенә кайтып әйтү көнен әле дә хәтерли. Onda avulda küp kızlar idi, benim Әлі sığır savay diye kaldı.
Asiyap 60 yıllık kevge çıkar aldığından enisi etken kengişlerini eli bugün de hatırlay. Annem bana şunday kengiş berdi. Yaşlı gitesin balam, tüzer getirir. Anda kanyana da var, kişi kildirme. Kişiden başkasını kildirmeyiz. Senin kayta kite yerime. Sen barasın mı tırı getirir. Kengiş degenden bu künde eti eni kengişin küpler iske çırdı. Eni eti ara kıçma, demek ki tartma. Yaxşıgına turmuş alıp var. Min avulda çılay turmuş alıp var. 2 ay nite birdik, sileşe birdik. Anarsan o bana takdim yasadı. Takdim yasadı da men riza buldum. Kuşaldık, nikah okuttuk. Bütün Россия Tatar Gailesi Fondu yetekçisi Milevşah Hanım Gayfulina gaile bəxtin şiiri yolları bilen tasvirlab berdi. 53 yıl, 40 yıl, 30 yıl tatı bulup yaşayan o bəxit. Bəxit nerse deyip soruyorsunuz siz? Niçin anlaysın bir bəxitni? Siz bəxitli. Halık yakın etken, jır hem mınlar bilen bəxitli. Ülke bəygisində 30'dan artıq gaile qatnaşdı. Finalga 5'si çıktı. Onların her birisi de avtonomiyanın örnek Tatar gailesi degen altın kitapka kirtildi. Her birisine tanıklık, diplom hem bütün Dünya Tatar Kongresinin bülekleri de tapşırıldı. Менә шушы матур юбилейларына килеп җиткән гаиләләр бик күп алар бездә. Алтын туйларымы, зөбәрҗәт туйларымы, бриллиант туйларымы, алар бер нәрсәне күзләренә әле дә ихтирам белән багалар. Юбилер gaileler kişede yaşlık yıllarını iske çırıp, jırlar jırlap, ömür yolundağı tırmış kagideleri, kengeşleri bilen de ortaklaştılar. Men şu halik tilim yaşlarının bugün aşulanışalarmalar, bir süzge kilelerme. İkinci irte bile turgan vakitte ana anıtınları. O gün öldü bitinde. Hazır cana gün başlandı. Canaşa başlarga gerek. Rumiyapa bulacak eri Damir abi bilen bir avuldan, bir sınıfta okuylarlar. Mektep yıllarından ok, bir-birsine yardımlaşıp yaşaylar. Bir-birine buluşurga ki, bala çağan bula, bala çağanı üstürgende de, biz buna ikimiz de ömür boyu iş ismirişler, İkimiz de balaların sadikka, birimiz kaytadır idi, birimiz kitadır idi, birimiz sadikka iltadır idi, birimiz aladır idi. Şulay birbirimizge buluşup yaşadık. Emine Çardaklı rayonundan kilgen Venera hem Şevket Mübinovlar ikisi iki tüvekten Venera apa Başkırstan'dan bu yaklarga 1972 yılda kilin bolupçı. Sözge kilgen vaxtda bir-birine yol koyabilirge gerek. Şevket kız olanda men sabırtırdım, men kız olanda ol sabırtırdı. Şulay bulgaç biz şunun için indi 50 yıl ömür etken bizdi. Birbirimizge ustupa ettik. Endi bir problem var kelip çıkarken. Birgeleşip, sileşip, onlarını Bu günni yaşlık yılların sağınıp silevler de, yaşlarga kengeşler de hem jırlar bilen kıtlavlar da boytak buldu. Üzara aralaşıp, beyramning tantanalı elişinden soň bala anıklar bilen birge mol üsteller artında da devam etti ali. Ulyan Silkesinden Ramiz Safin Tatarlar. Qozanda 14-nji Hüner Bütün Россия яш режиссура фестивале уза. 2009 yılda Kamal Teatrı inisiativası bilen boşlap jiberilgen şora 10 yıl boyu әлеге театр qanati ostunda işli. Hazır onu Kariyev teatrı uyuştura. Bu yıl festivalga Tatarstan Respublikası teatrları bilen bir retten Sankt-Peterburg, Vladimir hem Şilebe teatr kollektivlari da kildi. Programmada 19 spektakl, barысы da yaş rejissörler tarafından koyulgan. Tolarak kelesi video yazmada. Her bizning için bik de qadrli әлеге festivalning naqmına yaşlarga meydan bera turgan, ularning ijodlarini yamasılış bera turgan festival buluvi. Biz festivalni boshlaymiz. Xayrli san'atda hunar, remeslo, teatral festivalimiz. 7 kun, 8 teatr meydanчыгы, 15 truppa, мыңа стәп төрле хис кичерешләр, танышулар, белемнәр. Менә нәрсә ул һөнәр фестивале. Быел 4 премьера тәкъдим ителгән. Шулар арасында режиссер Тимур Куловның Гадел Кутуй әсәре буенча куелган Рөстәм маҗаралары спектакле дә бар. Режиссер кызыклы алым кулланган спектакльдәге барлык образларны бары тик 2 артист тудыра. Уның өчен сердәшче булган татар әбисе, улы өчен җанын бирергә әзер әни,
Шук малай, укытучы, китапханәче, следователь, акылдан язган галим, шымчы, булар барысы да Альбина Гайзуллина. Сез беләсезме, без шундый эзләндек һәм менә бу очракта режиссерның бик зур ярдәме тиде. Ул менә нет, монсын ал, монсын өстә, монсын менә шулай әйтеп торып, ничектер без теге алтын урталыкны таптык, бергәләшеп. Менә шуңа күрә теге хай авыр булды дип әйтмәс идем. Ничектер рәхәт, җиңел эшләдек. Ну, так она показала, что можно было бы разыграть ее на 20 персонажей всем коллективом, всем театром. Но мне показалось, она должна быть интимная, эта история, камерная, семейная. Это история одной семьи, просто на фоне больших, глобальных изменений и предлагаемых обстоятельств, меняющегося мира. История одной семьи, а вокруг грандиозные события происходят. Да, бик психологичный яктан спектакль булып чыкты. Һәм музыка зыян китермәсен дип шундый уйлар белән яздым. Чөнки шундый атмосфера хрупкий булып чыкты. Менә музыканы әзәзләп шулай куябыз бу спектакльдә. Күпләребезгә таныш әсәр Абага чәчәген ашап күренмәскә әйләнгән малай Рөстәм турындагы әсәрне Гадел Куту яза башлый, тик төгәлләми кала. Язучы 1945 елда Польша җирендә ятып калган. Улы Рөстәм Куту яны һәр вакыт көтеп яши, әсәрне дә ул язып бетерә. Ата белән ул еллар аша әлеге спектакльдә кавыша. Большое спасибо всем присутствующим, всем встречаться еще раз от нашей семьи и меня в частности. Автору было бы приятно. Камал театрының кеше сәхнәсендә уйналган Көл спектаклендә дә 2 артист кына катнаша. Режиссер Айдар Жаббаров япон драматургы Коки Митани әсәренә алынган. Чит ил авторы булса да, темасы һәрберебезгә таныш. Спектакльдә репрессия корбаннарын да искә алдылар, шул чордагы хатирәләрне укыдылар. Тарихны оныттырмау, шәхесләребезне зурлау, куелыш шуның белән дә кадерле. Быелгы фестивальдә Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгына багышланган махсус программа да булдырылган. Иман һәм илһам программасы кысаларында Дәрвиш һәм Йосыф спектакле күрсәтеләчәк. Режиссерлар фестивальдә төрле жанрларга, формаларга мөрәҗәгать иткән, төрле алымнар кулланган. Быелгы һөнәр нигезләмәсенә бераз үзгәрешләр дә керткәннәр. Элек чарада катнашучыларның яше 35-кә кадәр булса, хәзер 40 яшькә кадәрге режиссерларның эше тәкъдим ителә ала. Минемчә, алар үз аудиторияны, төп аудиторияны әйбәтрәк аңлыйлар. Олылар 40-тан 50-дән узган режиссерлар, әлбәттә, алар да аңлый, шамалый. Ләкин алар менә яшьләр, мен әйтәм, алар бер телдә сөйләшәләр үсмерләр белән. Һәм үсмер аны сизеп, аның ышану хисе уяна. Театрга, спектакльгә. Чөнки яшьләр шундый темаларга мөрәҗәгать итә, аларны чынлап та яшьләрне, үсмерләрне борчыла торган темаларга, һәм аларга шушы сорауларга ачыктан-ачык җавап бирергә тырышалар. Монда ниндидер ихласлык бар, ниндидер теге нонконформизм элементы бар. Әлбәттә, кайбер хаталар да булырга мөмкин. Шуңа күрә без җыелышабыз да, шуңа күрә экспертлар да килә. Һәр спектакльдән соң фикер алышулар каралган. Быелгы фестивальдә театр училищесы студентларыннан торган яшьләр советы да бар. Алар да бәхәсләрдә катнаша. Моңа өстәп тәнкыйтьчеләр спектакльләрне Чаллы һәм Әлмәткә барып та карыячак. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Тапшыруыбызны Гаяз Исхакый сүзләре белән төгәллибез. Безнең төрек татарның кыйбласы ачык итеп тәгаен ителгән. Ул үзенең милли барлыгын саклап, үзенең киләчәктә үзенчә үсүенә, алга китүенә килешү, бер җирлек әзерләү. Тапшыруыбыз тәмам, сау булыгыз.